Жиханға яңа көн туды, хайырлы көн Татарстан. Саулар мәсәс хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның җат төркеме һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне телибез. Ә хәзер гадәттәгечә тарих битләрен барлап, бу көннең кайбер истәлекле вакыйгалары белән танышыйк. Хайрия оешмалары тәкъдиме белән бүген 17 февральдә игелек күрсәтү көне. Оештыручылар бер нигә дә карамастан бу көнне тирә-юньдәгеләргә битараф булмаска өндиләр. Бүген Россиядә студентлар отрядлары көне. Бу безнең илдәге иң зур яшьләр оешмаларының берсе. 2016 елдан башлап бәйрәм рәсми рәвештә үткәрелә. Беренче студент отрядларының Казахстанга чирәм җирен күтәрүгә киткәнгә инде 60 елдан артык вакыт узып киткән. Тимер юлларын төзү, газ һәм нефть чыганакларын үзләштерү, табигать афәтләреннән коткаруда да студотрядлар зур ярдәм күрсәтә. 1852 елның 17 февралендә Эрмитаж ачыла. Аңа Екатерина II-ның шәхси тупланмасы нигез сала. Эрмитажның тантаналы ачылышында зур бәйрәм һәм 600 кешелек кичке аш табыны оештырыла. Бүгенге көндә дәүләт Эрмитажы Санкт-Петербург шәһәрендә Нева ярында урнашкан 6 күргәзмә залын биләп алган. Мәркәзебез Казанда да Эрмитаж күргәзмәләр залы уңышлы гына эшләп килә. Иртән иртүк эшкә торулары бер дә җиңел түгел. Ә менә яраткан музыкагызны кушып, эшкә әзерләнгән арада шуңа бераз хәрәкәтләнеп алсагыз, көнегез искиткеч яхшы кәефтә узар дип ышандырып әйтә психологлар. Сезгә яхшы кәеф бүләк итү максатыннан без дә бүгенге тапшыруыбызны биюдән башларга булдык. Карыйбыз, елмаябыз һәм биебез. Казан бию ансамбле егет кызларына зур рәхмәт. Һичшиксез бу дәртле матур биюләрне үз күзләрегез белән күрергә кирәк. Һәм мондый мөмкинлек бар. 1-2 март көннәрендә Камал театры сәхнәсендә Казан бию ансамбленең 25 еллыгы. Шул уңайдан зур тамаша көтелә. Бу турыда тулырак студиябызның бүгенге кунагы Татарстанның халык артисты, Казан бию ансамбле һәм Казан шәһәр филармониясының сәнгать җитәкчесе Чулпан Закирова белән әңгәмә корырбыз. Исәнмесез, хәерле көн, Чулпан. Исәнмесез. Әйе, менә безнең инде тамашачылар бик яхшы хәтерли. Казан хәзинәсе, Ефәк юлы кебек бию спектакльләрен тамашачы бик җылы кабул итте һәм быелгы тамаша нәрсә белән үзенчәлекле? Менә сез атап киткән проектлар ул инде үзенчә ничәмә елларның нәтиҗәсе. Без беренче көннән үк шул проектларга юл тоттык дип әйтергә дә була. Чөнки ансамбльне туплау ул бик җиңел эш түгел. Әлбәттә инде ул 1-2 биючедән башлана, 1-2 биюдән башланган әйбер иде. Бүгенге көндә безнең коллективыбызда 50дән артык биюче һәм 5 тоннага якын костюмнарыбыз бар икән. Зур эш спектакльбез бар. Димәк, biz бу 25 ел дәврендә бик тыгыз, бик катлаулы эшләгәнбез. Бу 25 ел дәврендә шактый эш эшләнгән дип уйлыйбыз. Ә бүгенге көндә соңгы спектакльбез 5 ел элек премьерабыз чыккач, бездән инде һәрвакыт нәрсә булса да көтәләр һәм шундый сүз дә йөри, бу Казан бию ансамбле нәрсә китереп чыгарыр икән тагын дип. Зак кына уйланып ятып, шулда пандемия вакытында бәлки булышкандыр. Без үзебезне бүтән юнәлештә сынап карарга булдык. Һәм бүгенге программабызда Голливуд сәнгатенә юл тоттык. Менә бит. Бу чыннан да безнең өчен зур яңалык, чөнки без моңа хәтлек һәрвакыт бөтен дөнья халык биюләре нигезендә эшләгән идек һәм программабызда бары тик халык биюләре тупланган идек. Ә бүгенге көндә ул
немой кино вакытлары Чарли Чаплин, Мерлин Монро, гангстерлар темасы һәм иң атаклы мюзикллар темаларына кіріп алдык. Һичшиксез ул бүтән тема безнең өчен, һичшиксез ул бүтән хәрәкәтләр һәм зур ижад командасы эшләде бу елы. Безнең бөтен бию куючыларыбыз һәм режиссерларыбыз, художникларыбыз Мәскәүдән. Ничек килеп чыккандыр, үзебездә менә дер-дер калтырап, куркып көтеп торабыз. Тамашачы ничек кабул итер, чөнки Казан бию ансамбле башка, бүтән булып күренәчәк. Бүтән амплуада дип әйтергә кирәк инде унаим. Бу бит инде без бөтенләй күчтек һәм үзгәрдек дигән сүз түгел. Без эзләнәбез һәр вакыт. Менә минем төп юнәлешем, төп максатым ул һәр вакыт эзләнүдә. Сәнгатьне аны һәр вакыт казып торырга кирәк, айкап торырга кирәк. Чөнки темалар шуңхатлык күп, шуңхатлык байлык бар тарихта. Бүгенге көндә бит инде бик атаклы Пушкинский карта буенча эшлибез яшьләрне җәлеп итәр өчен. Һәм миңа калса бу Голливуд темасы аларны булган сәнгать белән таныштырырга кирәктер. Һәм миңа калса бу яшьләр өчен Голливуд темасы бик кызыклы булып чыгар дип өметләнәм. Әлбәттә инде без бүгенге көндә бер отделение гына әзерлибез, чөнки ул бик зур проект, аны ничә айда гына әзерләп булмый. 1-2 мартта без үзебезне 25 ел дәврендә иң алтын хитлар the best дип атала беренче отделениесен шулар белән туплаячакбыз. Һәм икенче отделениедә без Голливуд дигән мюзиклның беренче бүлеген тәкъдим итәчәкбез. Һәм шулай итеп, Айзилә, сине дә, сезне дә кадерле дуслар, 1-2 март көнне Галиәскәр Камал исемендәге Татар театрында без сезне көтеп калабыз. Бик зур рәхмәт. Менә Казан бию ансамбленең 25 еллык тарихы бар дип без кат-кат әйттек. Шушы вакыт эчендә сез зур үсеш юлын үттегез. Һәм инде хәзер әйтергә мөмкин, сезнең инде үзегезнең иҗат кыйблагыгыз бар. Менә бу юлны үтү, ул сикәлтәле булдымы? Менә ничегрәк барды сезнең иҗат юлыгыз? Мин шулай дип җавап бирер идем. Һәрбер эшләнә торган зур эштә сикәлтәсез берничек тә булмый. Чөнки ул тере кешеләр, тере мөнәсәбәтләр, авырлыклар да булды һәм аларның шатлыклы вакыйга моментлары күпкә истәнрәк булып чыкты дип әйтәсем килә. Чөнки безнең коллективта чыннан торып фанатлар җыелган. Миннән башлап безнең костюмерыбызга хәтлек яраткан Ризалә апабыз ул үзенең әйберләренә шикелле карый юлланы. Менә шулай иттереп барлап тормаса, андагы вак-вак әйберләр, андагы менә кичкенә генә билдәмәләр, мыеклар, чәчләр, төрле аяк киемнәр, төрле фасында дисеңме, бөтенесен барлап, һәрберсенә матур гына капчыклар тегеп яшәмәсәме, менә шундый зур организм ул хезмәт барлыкка килмәс иде. Безгә шул яктан менә 25 ел дәврендә уңыш елмайды. Чөнки безнең коллективта биюне, сәнгатьне һәм менә яңа проектларны яратучы кешеләр җыелган. Сезнең чынлап та менә бию сәнгатен сайлаган кеше, ул инде чынлап та монда инде физик мөмкинлекләр дә, дисциплина ягыннан да бу әлбәттә зур эш башкарыла монда, һәм инде арган чакларыгыз да буладыр, яшермибез ансында. Менә иртәгезне, менә безнең бит инде иртәнге тапшыру, һәм менә шушы иртәгезне сез гадәттә ничек башлыйсыз? Ничек итеп яхшы кәефкә үзегезне инде менә юнәлдерәсез? Беләсезме, менә кояшны күргәч, саф һаваны бөтен күкрәгем белән сулап алгач, кәеф үзе барлыкка килә. Чөнки мин яшим, мин иҗат итәргә әзер дип очып чыгып китәсем идән. Шунардан да зур бәхет булырга мөмкинме? Бик матур сүзләр, Чулпан. Чынлап та менә һәрбер кеше дә шулай итеп иртән уянуга, кояшны күреп, һәм инде сезне әйтмешли, тулы һаваны сулап, әйбәттә, тулы күкрәк дөнья, мин әзер сиңа ачык дип. Шул бит инде ул яшәүнең чын бәхет, Бик зур рәхмәт бүген иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен, һәм инде әлбәттә инде без барлык тамашачыларыбызны тагын бер кат искәртеп әйтәбез, 1-2 март көннәрендә көтеп калабыз. Казан бию ансамбленең искиткеч биюләрен бүгенге тапшыруыбызда без әле тагын бер тапкыр күрербез. Алдагы минутларда сезне йолдызлы Instagram сәхифәсе көтә. Хәбәрчебез Алия Галиуллина иң шәп видеоларны бергә туплады.
Йылдызлар тормышының иң кызыклы мизгелләре Йылдызлы Instagram сәхифәсендә. Иң-иңнәрен сезнең белән бүген бергәләп күзәтербез. Күпләребезгә билгеле булганча, Гүзәл Уразова белән Илдар Хакимов Мәскәү сәхнәсен кыздырып кайтты. Адым сайын татарлар очрады дип сөенеп кайтып баралар. Әле алай гына да түгел, төрле маҗараларга юлыкканнар. Сөйләп тормыйк, карап китик. Кызык булды, без Мәскәүдә такси заказ иттек, әйме? Такси. И безгә килде бер абый, короче. Без татарча сөйләшә башлаган, о, исәнмесез дип сөйләшә башлады, әйме? Астраханнан булып чыкты. Астраханнан татар кешесе булып чыкты инде. Сез куян. Бара башлагач. Ижаудан. Ижаудан? Сез Ижаудан, менә күрәсең, бүген тагын безне Biz Казаннан. Бу гүзәл була. Мен беләм, ни хороший. Паспортларны куйдым. Рахмәт. Гүзәл Уразова, җырчы. А почему Ой, я думала, меня видно. Ошоган, сез танымадыгыз да башта. Инде кышның да соңгы айы үтеп бара. Димәк, кышларның да үз гастрольләре башлана. Сыкланып туймаслык төрле матур кышларны фотога төшереп алу үзе бер могҗиза. Әле алдагы язмабызда самимилеге белән 10 меңнән артык карау җыйган. Кая ашыкканнарын да карап китик. Көннәрегез каядыр ашыгып үтсә дә, нәтиҗәле булсын. Йылдызлы Instagramны бергәләп күзәтик. Бүгенге чыгарылышыбызда без бию турында сөйләштек. Кемдер зифа буй, сыгылмалы тән турында хыялланып бийсә, кемдер өчен бию ул яшәү мәгънәсе. Һәм иң мөһиме, бию милләтләрне берләштерә торган сәнгать төре. Дус тату булып яшик дигән теләктә без сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.
alegría.